Мин синнән дәрес алмадым. Аз гына соңга калдым. Шулайда тормыш сабагын мин башлап синнән алдым. Син башлап хәреф өйрәттең. Әлифне, яңа алифен, тукайлы, җырлы, шигырьле дөньяга әйдәп керттең. Ул чакны телевизорда, кинода телең булды. Телеңнән күчкән бар нәрсә гомерлек белем булды. Сөйләгән әсәрләреңне күңелдән әле беләм. Мавыктым гомер буена мин синең фәнең белән. Тукайлы, җырлы дәрескә кергәндә иртән килеп, һәр вакыт әни остазым ияреп керә кебек.